Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Көз җитеп, салкыннар башландымы, татар авылларында безнең милләттәшләребез мәш килеп, үзебезнең күркәм бер йолабызга алына. Ул каз өмәләре. Каз өмәләре элек-электән иң матур йолаларыбызның берсе булган һәм көтеп алынган. Әлбәттә, каз ул безнең тормышыбызда, халкыбызның тормышында иң мөһим йорткышларның берсе. Совет чорында, үзгәртеп кору елларында бераз гына казга әһәмият, казга игътибар бетсә дә, соңгы елларда ул һичшиксез кире кайтарыла башлады. Каз өмәләре яңадан торгызыла һәм шулар белән бергә инде онытыла башлаган йолаларыбыз да кире кайта. Узган ел ахырында 4нче мәртәбә Мөслим районында бөтен Россия каз өмәсе узды. Ул ничек узды? Анда нинди йолалар күтәрелде, нинди бәйгеләр үткәрелде һәм гомумән әлеге бәйрәмебез белән без халкыбызга ниләр әйтергә телибез? Без бүгенге конгресс мөнбәре тапшыруында менә шушы каз өмәсенә анализ ясарбыз, нәтиҗәләр ясарбыз. Ә инде әңгәмәне уздырырга без шушы каз өмәсен оештыручыларның берсе, төп оештыручыларның берсе, Ак Калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисованы үзебезгә кунакка чакырдык. Кадрия ханым, исәнмесез. Саумысыз, инҗе, саумысыз, хөрмәтле җәмәгать. Кадрия Рәисовна, менә тапшыруның башында ук инде мин казның татар халкы тормышында ни дәрәҗәдә зур роль уйнаганын әйтеп үттем. Кыскача гына, әлбәттә. Менә шушы каз өмәсендә мин беләм, елдан-ел, инде менә 4нче ел, ул хәзер тагын да яхшырак уза башлады. Инде хәзер ниндидер тәҗрибәдә тупланды, әйбит. Гомумән безнең хатын-кызларыбыз күбрәк, ир-атларыбыз да әлбәттә бик теләп катнашалар, Россия төбәкләреннән киләләр, әйме. Менә шулай да шушы 4нче фестивальдән сез үзегез ниндирәк кәйф белән, ниндирәк уйлар белән кайттыгыз? Башта үзегезнең шушы фестивальдән алган тәэсирләрегез хакында әйтеп үтегез әле кыскача. Аннан соң инде тирәнрәк кирип китәрбез. Бик зур рәхмәт, инҗе ханым. Чынлап та менә сезнең сөйләгәндә инде мин йотлыгып тагы бер кат тыңлап тордым. Чынлап та инде ул безнең каз темасы безнең геннарыбызга кирип урнашкан. Шуңа нинди генә юнәлештә сүз барса да, ул безгә якын. Шуның кебек менә каз безгә якын. Чөнки безнең кичкенә вакытыбыз, мәсәлән, үзебезнекедә каз бибиләре саклап үстек. Һәм ничек кенә булмасын, ул казны утыртып, чыгару, йомыркаларын салдыру, аларны һәрберсен саклап тору, әбикәйләрнең һәрберсенә беренче көнне салган, икенче, өченче, 4нче дип 15 йомырка сала икән каз, 15кә хәтле язалар, яны язып куялар. Ул әйтәләр инде химический карандаш дип йөртәләр инде аны. Ул чөнки төкерекле. Шуны нык бетмәслек итеп язып куялар. Менә шушы беренче алган йомыркалар, икенче салган, соңнан салган йомыркалар, алар аны үзләренең исәбе бар әбикәйләрнең. Менә кайсы балалы була, кай вакытта чыккан, ничек була, аларның һәрбер әйбере менә билгеләнгән иде. Алар аның бөтен менә барышын, бөтен аның эчтәлеген, бөтен нәрсәсен белеп торалар. Менә шул әйбер безгә юккан, һәм инде каз утырган вакыт, казның йомырка салу вакытлары, ул бөтен гаилә белән көтеп алынган үзебезнең тормышның иң якын бер чарасы иде. Чөнки каз халыктан аерыла алмый. Каз халык белән безнең татар халкының милләте, бигрәк тә авылдагыларның, без каз белән бергә яшәдек, каз белән бергә үстек дип әйтсәк тә була. Һәм менә аннан соң инде утыргач, каз утыру инде бөтен кеше, ул кичкенә буламы, тел ачылганмы, ачылмаганмы, урындык шалтыратырга да ярамый, шудырырга да ярамый, каз утыра төс, каз утыра төс. Кичкенә бала нинди хөкемдә, каз утырган казлар шул хөкемдә иде. Менә шул хәтле һәрберсен бертөкләп санап торалар. Фәлән көн утырды,
менә күпмедер утырганнан соң әбекәйләр алып карыйдылар, бәбие бармы, бәбиелеме, юкмы, һәм инде әзәйтәләр йомырканы, бәбиеләренә калдыралар. Һәм менә аталанган йомыркаларына кала иде. Ул әзәйгән саен теге җылыту уңышлырак була казга. Һәм инде казның тышка чыгасы килсә, тизенә чыгаралар иде. Ата каз инде аларны сөенеп каршылай иде. Үз эшен эшли дә каз, тиз генә аны кертеп тә куялар. Һәм каз үзе дә йөгереп керә иде. Чөнки ул аңлый үзенең ана каз икәнен. Менә шушындай итеп саклап чыгарылган бәбкәләр инде ата каз янына бәбкәләрне кушкан көн ул тулы bir бәйрәм. Ул гаилә эчендә, балалар эчендә, ата каз эчендә, ана каз эчендә бәйрәм иде. Чөнки ата казның куануы биеп торадыр, ул никадәр биегәндер ул мискинкәем ата казлар инде. Бала шул кадәр кадерле. Менә хәзер мин уйлыйм да, безнең гаиләләргә үрнәк бирерлек бер күренеш бу. Бу ел менә узган ел бит инде безнең гаилә елы булды, 24нче ел. Уйлыйсың, менә шушы ничектер казда булган хәрәкәтләр, аларның тормышы, аларның яшәеше үрнәк итеп куярлык кеше тормышы белән. Менә бит ата каз ничек сине, менә азна каз ничек саклап чыгара дип. Үз гаиләсе өчен. Үз гаиләсе дип. Һәм берәр бәбкә янына син барып кара. Һәм ул чыгарганда, бәбкә чыгарганда янынан үтеп кара. Иң яхшы карават астына куялар яланы, сәке астына нык саклап торырлык кына итеп. Узып китсәң шук була. Аның янында узып китсәң, ул гомерлек истәлек калдырадыр инде һәр балада. Менә шуңа күрә менә бу әйберләр безнең яшәешебез инде. Яшәешебез һәм аларның безнең геннарына кирип калган һәм татар дөньясында бу фестивальнең оештырылуы, ул инде безнең Васил Габдулгаевның гомумән аның кызыксынуы һәм аның киңәше белән шулай итеп кирип китте. Без электән ярминкәләрне үткәрәдер казларның дип, әйдәгез фестиваль итеп башлыйк дип, менә шулай итеп башланган әйбер инде бу. Һәм ул гомумән Россия күләмендә күтәрелде. Узган ел 8 регион катнашса, бу ел бит 18 регион катнашты. Һәм шуңа карыйсың да, шул саннарны күзәтәсең дә, кара халык ничек күтәрелә. Чөнки бу безнең яшәешебез дип сөенәсең. Ул бит инде безнең Новосибирскида яшәсә дә, Омскида яшәсә дә, Пермь якларында яшәсә дә, Оренбургда яшәсә дә, Самарда яшәсә, ул безнең татарыбыз, ул безнең халкыбыз. Чөнки бу татар халкының җанында. Һәм ул параллель бара безнең яшәеш белән. Менә минем үземнең әбиемнең әйткән сүзен гел искә төшерәм, һәр вакыт кабатлый да торганмындыр. Кыдыкаем, уң каз ул, бер ат дидер ул. Хәзер шуны уйлыйсың да, менә шул уң казны алар 15 чыгамы, 10 чыгамы, алар бит ел әйләнәсенә шушы икенче каз җитешкәнче бик тәсвирләп кенә, бик саклап кына тотканнар, җиткергәннәр бит шуны. Аның майында, аның итендә, аны тозлап, элек бит инде мондай суыткычлар юк, тозлап банкаларга тутырып куялар. Аның тозлауның әле үзенең хәсияте бар иде. Ул күгәрмәслек итеп тозлау, ничек итеп һава кертмәскә аны, ул каклаган казлар, ул нинди генә казлар юк. Ләкин менә ни өчен татар тормышы белән бергә бара дип. Ул бит туй үткәрсәк, парказ. Теләкләр парказ аша бирелә. Туй килен төшәсе 2 мендәр әзерләнә, пар мендәр. Ансы да казмамыгыннан. Казмамыгыннан һәм каурилардан менә 1.70-ка 70 мендәргә 10 казның мамыгы һәм аның менә канат кауриларына сыдырылган җоны. Әгәр дә аны кушмасаң, мендәр кабармый. Ләпәшкә була да тора гел мамыктан нәрсәсен. Шуңа күрә халык белгән, аны тутырган җон белән бергә, мамык белән бергә һәм инде кабарып киткән. Һәм 1 ел мендәрне тутырга ярамаган. Аны да белгән халык. Чөнки ул чистарынырга тиеш, андагы бөтен нәрсәдә булса, ни булса, ул бетәргә тиеш, исләре бетәргә тиеш, бөтенесен Киптереп, әйбәтләп, кояшта киптерәләр, менә кырлар суыклары башлангач, кырлар суыкларына чыгарып торалар. Менә шулай итеп халык төрле яктан үзен менә тулыландырып, бу казның һәрбер менә ни булса да, бер нәрсәсе дә әрәм булмый. Бер нәрсәсе әрәм булмый. Ул менә
фестиваль үтә башлагач, без бит инде иң беренче сентябрь аенда ук нигезләмә төзеп җибәрәбез. Шул нигезләмә 7 төрле номинация буенча бара безнең. Анда безнең нәрсә генә юк. Анда каз өмәсеннән видеолар төшерү. Анда сам себе режиссер дибез бит, үз-үземә режиссер. Анда безнең каз мамыгыннан тутырылган мендәрләр белән тәэмин итү һәм шигүле тышлар белән тулыландыру. Шул ук вакытта каз итеннән ясалган яңа технология нигезендә ясалган продукциялар, ашамлыклар һәм каз итен каклау анда. Каз итеннән гомуми каз итен төрле ашамлыкларда куллану. Мәсәлән, каз бәлешләре манда өч пишмагымы нинди генә уйлап чыгарулар юк инде. Ул шул кадәр күп, ул номинациялар. Һәм казга багышланган, өмәләргә багышланган шигырьләр чыгару һәм көйләр иҗат итү. Менә безнең бит инде ничә ел, без 4 ел карыйбыз хәзер үземнең ярдәмче кызлар белән, жюрилар белән, нәкъ бер көй белән, Зәйнәп Фәрхетдинова җырлаган бер көй белән бөтенесе шуның белән иртәне башлыйбыз, шуның белән йомгаклыйбыз айлар буена шул көй белән. Чөнки яңа көй иҗат итүче менә кирәк. Менә шул нисбәттән безнең ел саен хәзер менә быел ишәү җибәрде безнең. Ул да булса Оренбургтан, Минзәләдән, һәм шул ук вакытта Тукай районында җырның музыкасын көйен язучы, Актаныш районының Яхшы авылында аның сүзләрен язучы Алма җыры. Менә шушы 3 җыр белән быел катнаштылар. Узган ел Зифа Нагаева безнең беренче урын алды Башкортстаннан һәм аның бүген җырына, узган ел җырына, 3нче елгы җырга узган ел инде шуңа үз-үземә режиссер видео куеп эшләп җибәрделәр. Клип инде, клип итәбез. Шитеннәрдән үргән яларда уя иде казларым, безгә җитте, казларга да җитте, әнкәй синең кулыңның назлары. Күкләр ярып күлгә төшә иде, әнкәемнең аппак казлары. Әй кайтасы иде шул вакытны, күреп килер өчен ни бар. Бәйрәм башланды авылда, каз өмәсе бүген бездә. Каз йылкырга килгән кызлар уңыш юлдаш булсын сезгә. Каскайларын су кыйынып, ширәм ашап үстеләр. Каңгылдашып, канат кагып, үсеп, буйга җиттеләр. Каз бәлеше тәмле пешә, кызларга бүген кичкә. Янып киеп эшләделәр, арымадылар һич тә. Юылган каз сүшкәләрен элеп куйдылар. Шәйләр ичеп кайнар, майлы кыймак ашап туйдылар. Чыккан игә миштә пешкән каз бәлеше исләре истә калыр гомергә шушы өмә кичләре. Ул бит халык арасына тарала. Менә шундый бик матур күренешләр бу. Узган ел безнең инде катнашты гомумән 506 эш. Бик күп бит инде бу. Бик күп. Ул бит менә эш дип әйтәбез без аны. Бер өмәгә, әле менә читкә китеп әйтим, безгә һәр балага сертификат булмас микән дип бер балалар бакчасыннан Яшел Үзәннән язалар инде. Мин инде җавап бирәм, безнең бит әле һәр кешегә таратсак, бер өмәдә 500 кеше катнаша кайбер җирдә. Бөтен авыл катнаша. Алай эшләп булмый. Менә кемнән анкета килә, кемнән эш килә, шуның исеменә без тапшырабыз дип инде. Бу начар күренеш дип әйтмим, сорап әйтүен. Ул баланы бүген үк кертеп җибәргән икән шундый эшкә. Аның нәтиҗәсендә күрәсе килә. Мин аны дөрес аңлыйм, ләкин ул мөмкин хәл түгел, мин шуңа гына аңлатырга тырышам. Һәм мин бу очракта әйтәсем килә, менә эшләрен җибәргәндә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк. Менә шуны бик әйтәсем килә, Инҗи ханым минем. Чөнки шундый матур казымәләр төшереп җибәрәләр. Үткәрәләр матур итеп, ләкин өйрәтү даирәсе бик түбән. Бу инде менә әйтик, һәрбер конкурста ул үзенең җиңүчесе бар. Сезнең бит инде монда һәр номинация буенча җиңүче бар, гран-при бар, әйме? Һәм әлбәттә кемнәр җиңгән алар сөенә, кемнәр җиңә алмаган алар бит инде
һәрбер кеше үз эшен бик әйбәт дип саный, ул чынлап та шулай, һәрбер кеше үзе булдырганча тырыша. Менә монда шуннан башлыйк әле, Кыдырай Рәисовна. Әйдәгез әйтик әле, Гран-прига кем лаек булды һәм ни өчен нәкъ шул хезмәтне сайлап алдыгыз? Шулай башлыйк әле без. Гран-прига Рәхилә һәм Фәрит Зайнуллиннар безнең лаек булды. Алар инде безнең Балташ районы Кариле авылыннан. Һәм ни өчен лаек булганны да минем әйтеп китәсем килә. Бу гаилә гаҗәеп гаилә булып чыкты. Беренчедән, алар менә узган ел гына 2024-тә 900 баш бройлер чебе алып үстереп, халыкка ни сатканнар. Һәм 900 бит инде бу. Менә уйлап карагыз, күз алдына китереп карагыз, аны үстерергә кирәк. Аны эшкәртеп халыкка җиткерергә кирәк. Үзенә бер менә мөгъҗизалы эш дип алам. Бу бер гаилә. Һәм 3 буын яши бу гаиләдә. Кайната, кайнана, килен, малай, һәм инде әби бабай дип әйтик инде, һәм балалар. Һәм шул ук вакытта 300 баш каз. 300 баш. Һәм аның янында 10 күркә бар. 10 алганнар, 9 үскән. Аның янында бик яхшы токымлы, сөт токымлы 5 сыер. Аның бузауларын инде сөйләп тормыйм, үзегез дә аңлыйсыз. Менә шундый эш белән шөгыльләнеп, һәм нәрсәсен мин аның тагын әйтәсем килә. Буларның бик чиста, каз ите дә бик тәмле, һәм эшкәртелүдә бөтен яктан да менә алар үзләре үк әйтәләр. Бала юнынан интегәбез бит инде. Бала юнын айның башында да суеп карадык, азагында да суеп каладык. Ләкин бала юныннан кутыла алмадык. Сулы ашата башлагач кына бала юнынан кутылдык ди. Хәтта ашатуның bütün хиссиятын биреп алар менә әйтәләр. Менә ничек ашаталар алар. Ондагы эш, анда кукуруз да калмый, сулы да калмый, кичкенә вакыттан ук ничек итеп алар сөткә йомырка кушып төнгә калдырып, биби вакыттан ук эчә башлаганнар. Менә безнең каз бибиләре бик нык карап, бик нык менә теләсә ничек кенә менә мин каз алдым, әйдә үссен, булай гына җибәреп түгел, һәрбер әйберне бертөкләп. Алар инде бик тәҗрибәле. Һәм менә шушы тәҗрибә нигезендә ничек үстердән ничек булган беләләр. Һәм алар безнең кулга да тими казлар диләр. Чөнки әллә кайлардан, Казаннардан, төрле районнардан килеп алып бетерәләр. Безнең телефонны куябыз, менә шулай дип әйтәбез. Аларның инде үз кешеләре, үз сатып алучылары бар. Буларны белүчеләр. Аларның әле бераз кыйммәтрәк тә, ләкин шуны алалар. Менә шуңа күрә казмаен аерым бер итеп саталар. Һәм аның бит әле эретүнең дә, аның билгеле бер температурада күпмерәк кайнатырга, аның бик күп үзенең кирәкле Үз тәмен саклап калырга кирәк бит. Үз тәмен дә саклап калырга кирәк. Менә шушындый гран-при алды безнең. Чынлап та искиткеч, соклангыч, бу кадәр кошкыртны асрап бетерү өчен бик каты тырыш булырга кирәк. Инде без менә дәвам итеп, гран-при чынлап та лаек, үз эшенә име, бу кадәр хезмәтне күрсәтә белүдә кирәк, әле эшләү генә түгел. Менә башка номинацияларда беренче, икенче, өченче урыннар дип алсак инде име, гомумән җиңүчеләрне сез нинди критерийларга карап сайлап аласыз? Менә шул 506 эшнең 37 эш безнең урыннар алды. Ягъни җиңү яулады.
Быел безнең башка еллардан аермалы буларак, узган ел 32 эшне сайлап алган ик. Быел инде менә шул кадәр мөмкинлек менә бусыда кала, менә монысын күрсәтергә кирәк, монысын бәйләргә кирәк дигән эшләр булды. Безнең ахырда ул 37гә килеп чыкты. Шунлап та әйбәт эшләр бик күп бит. Бик күп, бик күп. Әйе. Гаҗәеп эшләр күп. Менә шуңа күрә тегесендә күрсәтәсе, бусында бәйләсе килә. Һәм ул шул хәтле кызык. Ул бит инде Новосибирскидан үзеннән килгән Рәшидә дигән ханым Хәмзина безнең. Ул пар казларны пар мендәргә ата каз түбәтәйләр кигереп, ана каз калфак һәм изүләр тактырып, безнең инде ковер чигелеше белән чигеп, уланы арчага кайтып монда өйрәнеп шул чигешне, шундый мендәрләр җибәрде. Һәм уланы ничек итеп эшләгәнен күрсәтеп, өйрәтү дәресе дә күрсәтеп җибәрде. Һәм менә Омскидан Большерищи дигән безнең анда бер поселок бар, бер сала дип әйтим, район инде ул. Менә шундагы безнең Гыйльминур ханым, хәтта менә шушындый бәйгә катнашу өчен, булар инде яшь вакытта, кичкенә вакытта, бала вакытларында булар каз асраганнар. Ләкин күпмедер вакыт асрамый тордык та ди. Хәзер инде менә аларда инде суба сезонларына керә торган җирлек инде бу. Быел бу шушы бәйгә катнашырга урыс кешесеннән ди 5 каз сатып алдым да өмә үткәрдем ди. Һәм өмәне ул ничек итеп үткәргән? Анда ул җиңүенә үзем ышанмадым да ди. Ул язып та җибәрде. Минем җиңмәс инде, ләкин җибәреп карыйм, мин катнашып карыйм. Һәм ул гөл өйрәтеп, менә без җонын үзебез җылыкканчы казның иң беренче менә шушлай итеп кабарта безди. Кабаргач бит инде бүтән җоннар калка, һәм ул аннан соң үтүклиләр, һәм шуннан соң инде тиз генә бүтән җоннарда алып бетерергә уңайлырак. Ничек итеп шәкләр алганын, ничек итеп менә алар үзләренең шәкләрен ничек итеп Бүтән процессын аңлаткан. Әйе, аңлата. Һәм инде әле ул килгәчтен тагы бик кызыгансында әйтеп китим әле. Ул әйтә, буларның инде инкубаторларда бар икән иде. Линда каз асрап караганнар башта булар. Һәм Линда казның ди, нигә йөзне салдырып ди, йөзне Линда каз күп сала сүздә юк, йомырканы. Һәм без инде инкубаторга утырттык ди. Инкубаторга утырткач шуның 7се балалы чыкты ди. Гаҗәпкә калдык ди. 100 нидән? Бары тик 7. 7се генә. Мин моны сораштыра, каза сораштылар сөйләшә башладым. Шулай килеп чыкты ди, алар битен салкынрак якта. Бу Линда тукымындагы казның аягына салкын тие икән. Менә бу салкын тию, менә нинди китереп чыгара. Үзенең әйтәләр бит инде менә баласыз ниләр, бәбисез безнең йомыркалар. Һәм бу уйлап бөтенесен карап инде бу җирлектә үстереп була икән Кытай тукымы казын. Быел инде бу 4 ананы бер атана алып куйдым ди. Мин киләчәктә алар инде үзләре утыртып чыгаралар. Я, алар инкубаторда чыгаралар. Үзләре дә утыра, инкубаторга да тезәләр. Кытай казлары да, аларның тавышлары да бик матур ди. Һәм менә шундый, инде шундый усулга менә күчеп, ул дәртләнеп, менә шушы фестиваль аңа тагы да дәрт өстәгән менә. Менә бу шушы фестиваль нәтиҗәсендә ул бит инде дәртләнеп, казлар үчетүгә алынган дигән сүз. Әйе. Менә казлар нигә ул инде үзенең ди хәзрәт аның тормыш иптәше инде. Ул ди, "И сюрприз, ул ял йортына киткән, сюрприз эшләдем сиңа" дип әйтеп инде ди. Каз, менә шулай 5 каз алып куйдым дип әйттем ди инде. Хәзер инде ул бүтән нигә биреп, каз белән каз арасында да аерманы белә. Безнең бит инде каз мәсендә конференция, моны Фәрит Яскарыч алып бара безнең. Татар тукымы чыгару өстендә эш бара бит инде хәзер казның. Менә ул конференциядә менә дигән чыгыш ясаучы бер менә безнең әзер тора. Асны соеп кергәч, башын кесеп ташлыйбыз да, муенын бәйләп алабыз, каны атмасын өчен. Аннары кесеп ташлыйбыз, канатын алабыз. Канатын кесеп алабыз.
Канатын кешегә биргәндә парлап биргән кирәк. Берне генә биргән ярамый. Парлы булсын хөрмәндә кеше. Аннары менә бу култык астында харам йөннәре бар. 7 кавырсынны исәпләп, харам йөнен алып ташлыйбыз. Ул бер нәрсәгә ярамый. Аны ташлыйбыз монда. Яндырадыган гына. Менә бу култык астыннан култык йөне дип әйтәләр. Харам йөн дип әйтәләр аны. Алып ташлыйбыз. Әйтәләр. Аны инде өтәләр. Аннары менә булай кавышыннан, зур кавышыннан йолкып, май канатка таярлыйбыз. Булардан май канат ясыйбыз. Косны суйгац, муйдан пәйләп, йолкып, пәйләп алабыз. Каны акмасын өчен корбындарын йолкып алабыз. Канатын кисеп ташлайбыз. Зур йоннарын алып ташлайбыз. Аннары юеш тепрәк менә урайбыз косны. И утюкләйбез. Утюкләсәк, мамыгы тиз генә юлып чыккан булады. Мамыгын. Без көтсәрәк та косны суятыгыз, утюкман обрабатывать итәдегән юк буладыган. Менә нидеп тазартып, сөртеп, менә булай дип өрәдегән без. Монда без һава өреп, бүтән йөннәрем менә тырпайып торадыган. Ул тоже андый еңелрәк йөнен юлкалы еңелрәк буладыган. Менә мин көтсәк та, нәнәм безнеке косларны менә булай юлгыйдыган. Менә булай эрерәк алып алады. Üstünün yönün. Amına bu mamağın kaldırады, только nega gına, yurganға gına. Mına bu ererek yönün yastıklarını satırlar. Neginki, yurganның. Yumuşağı. Mına yumuşak mamağı gına yurganға. Иң кичкенә катнашучыны билгеләбез. Быел безнең иң кичкенә катнашучыбыз Мөслим җирлегенә Фахруддиновлар гаиләсеннән 3 яшьлек кызыбыз. Менә карыйсың да без инде куркып үскән без инде ул казлардан теге талар, ата каз, ана каз без сакласак та казлар янына якын килмидек. Без килгәнне куып торадыр. Ләкин ата каз без килә башласак та ул бит каз шул хәтле башлы, куш ул. Менә аны ашатучы әбекәйләр аның янына үткәндә утырганда да биталарын тешләми. Ул тешли безне. Ул теши та кемне дә булса. Шит кешеләрне. Шит кешеләрне, әветле әбекәйләрне әниләрен тешләми иде. Менә аның кызыгы да шунда. Ул бит инде үзенә файда китергәнне, үзенә менә ничектер ярдәм иткәнне тими, таный, белә идери. Менә шуңа күрә менә бу әйберләр һәм менә бу баланы, 3 яшьлек баланы, алар инде безнең бит тирек казларны туй казлар итеп киендерү. Ихатасыннан ата каз белән ана каз киреп китә, туй казлары киендерелгән, һәм бу 3 яшьлек кыз аны түр башына утыртып, 2 казны туй казларын шәй белән сыйлап утыра. Белмим, мәсәлән, без ата каз белән ана каз янында алар шәй эчеп утыра алырбыз идек микән, чөнки без аның бүтән ниләрен беләбез, гыйләләрен беләбез. Без бәлки монда утыра алмас идек. Ә бу бала рәхәтләнеп аларны киенгән, ясанган үз инде. Билгеле әти-әнисенә бик зур рәхмәт. Бу баланы, 3 яшьлек баланы, инде буларга ул аның хыялы зур аю булган. Бу бала безнең зур аю күтәреп кайтып китте. Аны безнең Тимирязев исемендәге инновацион институтлар тапшырды, аларның бүләге булды бу. Һәм инде минем әйтәсе килә, менә иң өлкән 85 яшьлек Сәфәр авылыннан Актаныш районыннан Фәнзил апа, менә 85-лек апабыз, ул безнең эшен җибәргән иде. Аннан эш җибәргән вакытта, Инҗи ханым шуңа игътибар итсәк иде дип әйтәм инде бу очракта да. Бик шундый матур видеолар килә, матур эшләр килә. Их дип куясың, менә балалар бакчасыннан бик күп килә. Мин гомумән рәхмәтле балалар бакчасы тәрбиячеләренә, аның мөдирләренә, андагы эшчеләргә, хезмәткәрләргә бик күп җәлеп итәләр хәзер балаларны менә шушындай юла, гырыф гадәтләр белән. Ул бит инде шушы яшьтәгенә 7 яшькә хәтле без сиңдерсәк аларга. Алар мәктәпләргә чыккач бу белән шөгыльләнәләр. Белем. Йыгы анда башка мәшәкатьләр.
Менә балалар бакчасында менә шул чараларга үзебезнең гореф-гадәтләребезгә кайту, аларны өйрәтү баланың күңеленә алар сала. Алай булгач, менә ул балалар бакчаларында эшләүче тәрбиячеләр, алар гомумән бик каты тырыш кешеләр бит инде. Һәрберсенең җиңәсе килә, һәрберсенең үзенең менә шушы хезмәтенең җимешен күрәсе килә. Аларга җиңү өчен нәрсә кирәк? Менә шуңа минем аларның һәрберсен җиңдерәсем дә килә. Менә безнең гадәттә бит инде әби бабай катнаша хезмәтендә шулай күрсәтәләр инде алар инде. Әби бабай, ул бабай я тәрбияче, я анда эшләгән башка персонал, алар башка хезмәткәрләр Киенәләр инде бабай булып. киенәләр бабай булып, мыекны беркетәләр, сакалны беркетәләр дә бабай булып чыгалар. Шундук алар төшеп калалар. Чөнки бу бит тәрбия чарасы. Менә безнең гадәт бар. Кыш бабай килсә дә тәрбияче танымаска, Кыш бабайның аягында минем апа башмага дип шигырьләр дә бар бит инде элек-электән. Нигә менә шуннан әйтәсем килә. Шушы балаларның арасыннан берсен генә булса да дәвәнисе дә дәвәтисе. Я булмаса аннан әтисе. Бар бит инде ул. Шуны әгәр дә алып килеп менә шушында. Шул әйбер нәрсә эшләтәсез килә, аларны катнаштырсыз икән, балаларга бит шул хәтле сөенеч тагы бер бәйрәм була. Ни өчен ул дәвәниләрне, әби бабайларны без аннан мәхрүм итәбез? Алар бит килерләр иде, килми калмаслар иде. Башта алар ой дип калырлар, ләкин аңлаткач сөенә бар иде. Менә шушы әлеге дә баягы Балташ районыннан шушындый безнең табылды эш. Без инде бик сокланып карадыганда, бабай инде әкрен генә май канаты ясарга өйрәтеп утыра. Ул шундый матур күренеш тәрбиячесе язып җибәргән инде. Хәтта үзебезгә дә менә аны тыңлау рәхәт ди. Тәрбиячегә дә рәхәт бит инде. Алар бит белеп эшлиләр, белеп сөйлиләр. Алар бит узган гасыр кешеләре. Узган гасырның да алар безнең инде 50нче елга узган гасырның да уртасы кешеләр алар. Алар бит үзләренең ниндидер бер ниләрен барып балаларга биреп калдырасы килә. Алар өчен дә яхшы. Алардан яхшы энергетика килә. Менә шушы әйберләр. Аннан соң Кыры рәисемне, менә мин сезне бүлдерәм. Әйдәгез без хәзер тамашачыларга, бездә бит бу видео бар. Күрсәтик, бер үзеген күрсеннәр һәм ул үрнәк булып торсын. Бик яхшы. Балалар, мин сезгә бүген әби бабаларның, әти-әниләрнең борынгыдан калган гореф-гадәтләренең берсе булган май канатын ясау серләренә өйрәтермен. Менә бу май канаты, менә моны әбиләребез, менә әниләребез элек-электән ясаганнар. Һәм шуның белән, шу май канаты белән табаларны майлап, пиштә пешкән әйберләрне, пешергән бәлеш, куймак, пешмак, бүбәдия, менә шуларны шушы май канатлары белән майлаганнар. Бу борынгыдан килгән юла гореф-гадәт. Хәзер мин сезгә эш тәртибен аңлатып китәм. Аның өчен менә шушы каурыйны алабыз, уң кулга тотабыз һәм шул кул белән менә шулай сыдырып төшерәбез. Әйдәгез, сыдырып төшерегез әле. Менә бер ягы сыдырылып төшерде. Күрдегезме? Хәзер моны сыдырган ягын уң кулга яңадан тотабыз да, менә бу икенче ягын сул кул белән тагын сыдырып төшерәбез менә. Менә балалар хәзер карагыз әле. Менә һәрберегез күрсәтегез әле миңа. Менә ничек матур май канаты ясый торган, чистартылган авыллар булды. Хәзер менә шушы кавырларны җеп белән матур итеп, менә шулай итеп үрергә кирәк була безгә. Алар хәзер без менә шулай итеп сыдырдык. Менә безнең нинди матур май канаты ясарга авырлар булды. Хәзер без моны бәйлибез. Менә һәрберебезнең багы бар, җибе, менә шуны алабыз. Менә сез хәзер менә шуны бәйләп әйләндерәбез. Менә шулай куябыз да менә җеп. Менә шулай әйләндерәбез менә. Аннан соң менә гаиләләр белән төшереп җибәрәләр. Анда да теге күбрәк
ни өчендер җырга басым ясыйлар. Мгм. Ни кыз җырлый, әти җырлый, әни җырлый, үзләре җылкыйлар. Ләкин Җырлый Җырлый юлкыйлар дигән әйберне алар инде шулай итеп үтә дип уйлыйлар. Ләкин мин әйтер идем, шуның арасында менә кызга бит барбы өйрәтәсең. Әйе. Кызым, син әйдә ишен алырга өйрән. Менә ишен алуның гадәте. Мисал өчен менә бер җирлектән килде. Мин җирләрне исемнәрен әйтеп сөйләшмим, чөнки инде дөрес тә булмады Әйе, минем тарафымнан. Ишенә карны тутыра. Күкмара районы мисал өчен әйтәм. Ишенә карны тутыра. Ни өчен тутырды карны? Әйтми. Әйтми. Карны тутырды, аннан инде иш алынып беткәнлегенә күрсәтте. Ә бит менә шуның ни өчен тутырганын, ни өчен кар өстенә чыгарып салганны. Әйе. Моның бит менә ишәкләрне майдан майдан айыру айыру өчен өчен. бик Әйе. кирәкле икәнен, аны бит күпме кешегә өйрәтеп калдырыр иде ул. Менә шуны кызына өйрәткән формада эшләсә дә, я аннан кичкенә балага аны өйрәткән формада эшләсә дә, бу бит бик кирәкле хезмәтләр, Әйе. бик кирәкле күренешләр. Чөнки әти, әни, әби, бабайлар китә бара. Ә без кичкенә бездән соң килгән буынга нәрсә калдырабыз? Менә баялар барсы да әйбәт бит. Менә канат сыйру. Мәсәлән, канат сыйруны бернең Оренбург 2 ел элек моннан ни өчен гран-при алды? Менә ул алды бер район, Мгм. Оренбург районының буйдан буйга фойе куелган иде, коридорында инде мәдәният сарайының бер башка балалар утыртылган һәм дәрес күрсәтә, өйрәтү дәрес күрсәтергә апа утырган, бөтенесе җыелганнар. Ул әйтә, менә канат 1200 ел кулланганнар канатны язма безнең ручкалар итеп, каләмнәр итеп. Әйе. Һәм аның ничек ясалганын, аның ничек каләм ясап була. Алар инде шундый кызу хәлгә куеп, буны комны шуңа тыгып, ничек нитеп калдырган аның читләрен тәртипкә китереп калдырган һәм карага маналар, бөтен бала язып карый. Мгм. Менә бит бу үрнәк. Әйе. Һәм менә шунда, менә шушындый матур алымнар, менә шушындый күренешләрдә бездә инде гомумән менә ничек җиңеп була дигән сорауга менә мин җавап бирәм шулай. Сүз дә юк. Булай гына теләсәнчә кенә күрсәтеп түгел, менә матур итеп, менә шушы өмә барган вакытта шундый матур безнең өйрәтүләрне кертеп җибәрсәк, безнең сүз дә юк, балалар да белеп кала, Әйе. зурлар да белеп кала, һәм инде өйрәнеп кала. Аның инде нәтиҗәсе күренә. Менә шуңа күрә казымәләр бик күп китте, үткәрелә. Ул бит 18 регион, бик зур безнең. Әйе. Ә киләчәккә инде менә кирәк чит илләрдә яшәүче ниләребезне, милләттәшләребезне тартырга. Чөнки Казакъстанның катнашып караганы бар. Казакъстан, Әзербайҗан, Төркмәнстаннар, Үзбәкстан якларында. Анда бит бөтен җирдә була эшләргә. Әйе. Менә шуңа татар кайда яши, безнең кашында бар инде ул. Ул бит Кадыр Рәисовна менә шушы урында әйтеп тә үтик, ни өчен теге җырлап кына түгел, сөйләп эшләргә кирәклеген. Шул ук Казакъстан якларында, шул ук Үзбәкстан якларында, анда да бездәге кебек өлкәннәр әле ул йолаларны хәтерли, яшьрәкләр белмәскә мөмкин. Әле монда белә торып та инде соңгы елларда менә каз йолку белән шөгыльләнмәгәч кайбер нәрсәләр онытыла, менә кайберләрен сез сөйләгәндә искә төшереп барамаймы? Бу шулай иде бит чынлап та диеп. Конкурста катнаша торган менә бу видео язмалар, алар барсысы да үзенә күрә бер тәрбияви Әйе. һәм шул ук вакытта йолаларыбызны искә төшерә торган, һәрбер нәрсәне тәртипләп сөйли торган, аңлата торган һәм үзенә күрә бер кичкенә дәрес сыйфатындагы менә шушындый җырлы да булсын, моңлы да булсын, шушындый видео булырга тиеш. Әйе. Аңлавымча, шулай бит инде. Әйе. Һәм әлбәттә киләсе елга дөресрәге менә 2025 елда узачак казымәсенә сез шундый ук видеоларны көтеп каласыз дигән сүз бит инде. Көтеп калабыз, аннан тагы бер әйбер, менә без һәр вакыт әйтәбез бит инде. Таснап чыгабыз да, суда чайката башлыйбыз. Ни өчен безнең менә үзебезнең элекке буыннар чишмә буйларына төшкәннәр? Мин аңлыйм аны. Аларга суап кайтып, монда салу кыен да булгандыр. Ләкин менә ул кайтканчы, мәсәлән, чишмәдә чайкатабыз, беренчедән чишмәләрне сакларга кирәк. Һәм анда төшеп, менә мөмкинлек тудыру өчен казымәләрне рәхәтләнеп авыл буйлап, киянтәләргә асып казларны төшү, уеннан бергә кушып шунда. Һәм ул табигый бик матур күренеш. Әйе. Һәм менә аннан кайтканчы чишмәдә чайкатып алалар да чиста су белән.
Һәм казны аны кеше әйтә, нигә шәйкатырга, монда да эшләп була инде дип. Ул аннан кайтканчы табигый менә шушы һава астында. Аны без кайтарабыз да бит инде, без аны тышта тота алмыйбыз. Чөнки кошкырт аны нитә башлый, шукый башлый. Без аны я келәтләргә кертеп куябыз, я куядыр салып куя, инде ул үзебезнең суыткычларга урнашып бетә. Ә бит халык берәр километр барган чишмәгә, 60-100 метр барган. Салкында ул кайта аның элпә каплана. Һәм ул саклагыч роль үтәгән менә бу әйбер. Конның җилләмәс өчен аның итнә дә битнесенә дә. Менә бу әйберләр һәм ул матурлык күренешенә дә, халыкны җәлеп итү күренешенә дә. Менә Яшьләр игътибарына да. яшьләр игътибарына, балалар игътибарына да. Һәрбер өмәдә балалар катнаша тиеш, яшьләр. Өлкәннәр белән алар рәттән булырга тиеш. Инде авылга ям истәүче. Ә ул әйтә менә бүген мәсәлән Түбән Кама районында бүген авылның менә бүген алар үткәрде. Киләсе елда икенче кеше алып тора ди. Икенче кеше үткәрәчәк. Һәм менә бер Балташ районында гына 15 җирдә шундый казмалар үткәрелгән. Бер районда ул. Шундый ул казмасы үткәрүчеләр бик күп әйтерләр, 15 кешедән бер районга. Юк, җыелып, менә шайтып матурлап, бизәп бөтен яктан үткәрүчеләр дә 15. Аның авылда үткәрүчеләр бик күп хәзер. Каз асрауга бик хәзер игътибар итәләр. Чөнки казның итендә аңлатабыз без, майында нәрсә өчен аңлатабыз. Һәр нәрсәне аңлатып баргач, әле менә үзебезнең ерактардан килгән үзебезнең акалфаклар гына әйтеп киттеләр. Казның кирәк икәнен аңлап киттем мин ди. Моннан соң казга бөтен игътибар булачак иткә дип инде. Әлбәттә. Менә шуңа күрә бу фестивальне үткәргән бөтен дөнья татар конгрессы һәм инде безнең билгеле Мөслим муниципаль районына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Анда инде тавык чүпләп бетермәслек эш. Рәсәй күләмендә мондый бәйгеләр, фестивальләр үткәрү, мондый чаралар үткәрү әз вакыт, әз чыгымда сорамый. Шуңа күрә менә ике яктан да менә шушындый зур оешмаларның алынуы һәм халыкны җәлеп итә алу, менә аның нәтиҗәсе дә халык арасында тарату. Менә бу без бит сабантуйлар дибез, сабантуйлардан соң икенче килә торган зур безнең фестивальләр бу. Һәм моны һәр регионда зурлап үткәрүне таләп итеп куярга кирәктер дип уйлыйм мин. Алар бара, ләкин йомгаклау ясарга кирәк бер һәр регионда да. Ул булырга тиеш. Башкортстанда да бөтенесе җыелып, Башкортстан җирлегендәге бөтен районның татарлары җыелып, Оренбургта да, Чиләбедә дә, шул ук вакытта Омскида да, шул ук вакытта ул Пермь якларында да, Новосибирск якларында да мөмкинлекләр бар. Асрыйлар бөтен җирдә дә. Шуңа күрә барсына да бик зур рәхмәтле. Һәм исән мин инде мин билгеле акалфак хатын-кызларына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки бундый эшләрне ир кеше аның башында торса да, бу вак эшләрен хатын-кыз башкара. Шуңа күрә бик тә рәхмәтле барсына да. Кадерле рәисем, менә хәзер инде 4 мәртәбә фестиваль узгач, әйтеп үтелде менә шушы йолаларны, ни өчен менә шул ук ни өчен чишмә буена барып казларны юып кайтулары да әйбәт. Авылларда үткәрелә дидегез. Хәзер инде менә сез әйтә аласызмы? Авылларда, төбәкләрдә үткәрелә торган шушы каз өмәләре чынлап та онытыла башлаган йолаларны кире кайтарып йолалар нигезендә үтә башлады дип. Теге ул бит әле җыелып каз канатын җырладым да, су буена төшеп менеп, ни өчен төшеп менгәнне дә белмичән, шулай төшәргә кирәк дип кенә үткәреп булмый. Чынлап та инде хәзер белеп үткәрәләрме менә бу нәрсәләрне? Менә бик шатланам, күп эшләр килгәндә, менә шундый шәйберләрне белгәннәре күренеп тора. Менә мендәр тутырганда да, тутыралар инде мендәрне дип салалар да куйлар җынны. Һәр бер уч җынны салганда мендәр иченә бу кемгә әзерләнүгә карап, хуҗа хатын белә бит инде, ул кызына, я малайына, менә шушындый теләкләр теләнергә тиеш. Менә монда менә шушлай бәхетле булсыннар, тауфиклы булсыннар. Ана менә нинди теләкләр телисе килә, монда халык бит җыелып та тутырган. Бер апа гына тутырган мөмкин. Ул да менә парлы гаиләдә, әле һаман да исән парлы гаиләдә булган ападан тутырталар. Я гаиләнең бер әгъзасыннан тутырталар. Менә аның бит менә безнең менә шушындай без аны ырым дибез кайчакта, ырым да түгел ул. Менә безнең йола дибез, гырыф-гадәт дибез, гырыф-гадәт. Ул бит инде теге әйтәбез инде Аллаһ Тәгаләнең амин дигән вакытына туры килер шул дип. Менә шуңа күрә халык аны бөтенсен аңлап ишеткән. Менә шуны
Безнең буыннан күпер салынып калсын яшьләргә, балаларга. Менә бөтен теләк шул. Ул инде кызлар белән дә без күп сөйләшәбез утырда. Әгәр дә кем салырга тиеш? Бездә әле дә бит инде без үзелеп бара торган буын балалары. Совет чорында үскән әниләрнең балалары без. Ә бит Шулай. аларга кем тапшырып калдырырга тиеш? Менә аннан соң курыкмыйча сорагыз, ни өчен безнеке җиңмәде дип, без 5-6 эшкә дә җавап бирә алабыз. Менә ни өчен үтмәгәнен билгеле инде икенче тагын бер ел үткәч түгел. Менә 24нче елныкы менә хәзер январь айы безнең, январь аенда сорарга мөмкин. Бу эш нигә өчен үтмәгәнне безнең беләсе килә бит дип. Андыйларга без һәрберсенә үзебезнең фикерне әйтәбез. Аннан соң яңа ашамлыклар уйлап табу. У кремнарның ничек кенә. Менә быел инде Мөслимдәге бер ханым, ул инде геморройдан дәвалый торган, хәтта сыеклык эшләгән хәзер. Менә нинди генә кремнар, нәрсәләргә кушылмаган, нәрсәгә файдалы икәнен бөтенесе бер алган кеше килеп ала. Ни өчен ала? Файдалы булмаса бит бер вакытта да алмый инде кеше. Ул бит сатып ала аны. Менә шуңа күрә бик күп эшләнмәләр эшли башладылар. Күңел сөенә, менә йөрисең, күңел сөенә, нәтиҗәсе күренә. Нәтиҗәле эш киләчәккә омтылыш уята. Менә яңа төрле ризыклар дигәчтендә булдымы шок катырырлык берәр каз итеннән манда эш башыннанмы нәрсәдән дә булса яңа төрле ризык сезнең истә калган шушы килгән Менә эшләр арасында. Энҗе ханым алар чынлап та бик күп, чөнки без ул көнне карыйбыз бит инде монда күргәзмә. Анда нинди генә ризыклар булмый. Менә бәйгегә катнашып иткән менә быелгысы инде каз бүтәкәсеннән тиенчек. Менә безнең буын ул тиенчек нәрсә икән беләбез. Без инде Кыргызстаннарына да тиенчеккә тинәп, әйберләр көтүгә чыкканда да тиенчеккә тинәп, йомыркасын да, ипиен дә тиенчеккә тинәп аладыр инде. Без аны беләбез. Шул тиенчек кире кайтып кайтты безгә ашамлыкның менә матурлап куеп, ризык буларак. Ул миңа бик ошады. Ул инде былай да бүтәкә бик тәмле. Аны ничек итеп кыздырып, ничек итеп эшләп, һәм анда бит яшелчәләр бик кушыла инде. Ул суган белән бергә кыздырыла, тәмләткечләр салып. Инде аны төрә торган тиенчек, ул күбесе аны кишерне, менә безнең угыштан чыгарып кишерне, аны инде тәмләткечләр кушып, һәм шул вакытта он кушып, тәбикмәгән, юкка гына тәбикмәк ясала да. Һәм билгеле аннан соң тәбикмәк менә җәелеп куела. Аның өстенә инде теге сыек сыр, бара бит инде безнең йомшак сыр. Шуны юкка гына әлпәйтәсең, аннан соң инде теге безнең бүтәкәне саласың, бүтәкәсенә бераз гына сыр саласың, һәм менә шуны төнисең. Аның тиенчекнең бәйләвеше дә ашый торган бит. Менә безнең чәч үргеш кебек итеп сатыла торган сыр бар бит инде. Шуның бер җепсен алалар, һәм аны бик вакытын әйтеп тагы ваклыйлар да, шуның белән бәйләп куялар. Шын тиенчек инде менә. Һәм аны карап торуда, аны менә ясап куйсаң да бит инде һәр кеше тукта ашап карыйм әле. Кара кызык бит дип ала. Һәм өстәлдә күрсәң аны, үзең дә кызыга торган, һәр кеше кызыга торган. Менә шундый аның инде икенче төрле юнәлештәгеләрендә ясаганнар. Менә нәрсә генә юганда, нәрсә генә уйлап чыгарылмый. Бигрәк тә инде ул безнең җирлек, Мөслим җирлегендә булгач, Мөслим җирлеге аның белән бик хыялый формада. Бик менә анда бит чынлап та каз асраучылар да. Айрым-айрым асраучылардан да 7,000, 6,000, 5,000, булай асраса 3,000. Менә шундый асраучылар бик күп. Чынлап та аларга казның алар нәрсәгә кирәклеген аңлаган халык яши анда. Чынлап та файдалы икәнен аңлаган кеше яши. Шуңа күрә уйлап чыгарулар да күп. Шуңа күрә инде мин бөтен катнашучыларга рәхмәт әйтәсем килә. Һәм инде шул ук вакытта Мөслим хакимиятенә, андагы барлык җитәкчелеккә, үзебезнең бөтен дөнья татар конгрессына, үзебезнең җитәкчелеккә һәм катнашкан бөтен барча, ул яшьме, ул картмы, уллымы, хатын-кызмы, ир кешеме, шунысы кызык ир кешеләрдә катнаша бит хәзер. Һәм барсына да бик нык рәхмәтле. Без барыбыз бергә җыелып кына менә шушы үзебезнең казны күрсәтә алабыз. Менә татар казда килеп чыкса, безнең инде соры каздан барлыкка килгән бит күп тукымнар. Менә шул соры каз бит инде безнең күбрәк менә аягы озынрак,
Аның инде күбрәк йөрүгә хас булган казлар һәм бүтән тукымнарны ак каз, ак маңгайлы каз, сылдыр торган каз, менә шундый тукымнарны барсы да менә күбесе алар йортта асрый торганнар соры каздан ясалган тукымнар. Менә шуңа күрә барысына да уңышлар. Киләсе елларда да матур итеп мондый фестивальләрне үткәргә Аллаһым насыйп итсен. Амин, кадерле рәисемне бик зур рәхмәт сезгә. Тәфсилләп менә шулай иттереп, әлеге фестиваль хакында сөйләгәнегез өчен. Әлбәттә, иң сөендергәне менә бу фестивальнең шушындай әһәмияткә ия булуы һәм аның нәтиҗәсе, уңай нәтиҗәсе булуы. Шуңа күрә ул озын гомерле булсын, дәвам итсен, катнашучылар артып торсын, Амин. каз бренды үссен һәм әлбәттә, ул инде өлкән буын белән китеп бармасын иде менә бу йолалар. Ул һичшиксез безнең яшьләребезгә дә күчеп калсын һәм алар да киләчәктә безнең йолаларыбызны сакласыннар иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Амин. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез конгресс мөнбәре тапшыруын карадыгыз. Без узган ел уздырылган Каз өмәсе фестивале хакында фикер алыштык. 2025 елны Бөтен дөнья татар конгрессы Бөек җиңүнең 80 еллыгы һәм тынычлык елы дип игълан итте. Менә шушы елда, 25 елда без барыбыз да имин тормышта яшәсәк иде, илләребез тыныч булса иде. Һәм әлбәттә, тыныч күңел белән, гаиләләребез белән иминлектә яшәп, менә шушындай матур чараларыбызны үткәреп, халкыбызны, телебезне, йолаларыбызны саклап яшәргә насыйп булсын. Конгресс мөнбәре тапшыруында кунакта Ак Калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Барыгызны да яңа еллар белән тәбрик итәм. Саулыкта, иминлектә яшәгез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.